Сәлем, достар! Нурбустандың ырылар буйлап сәяхәте дәвам итә. Был юлы без Балтасқа юл тотабыз. Балтасқа? Тәк, унда Танып ырыуы яшәй. Осток! Нурбустан был юлы Балтаста. Бөтә дөнья башкортлары курылтайы бында Танып ырыуы йыйынын үткәрә. Балтастар нык әзерләнгән, мәдәният йорты гөрләп тора. Танып ырыуына арналган күргәзмә эшләнгән, шәҗәрәләр төзелгән, сәхнәләр сыгу тамаша куелган. Өлкәннәр идей-бердәр турында һөйләште, ә без тамырдар балалар янына ашыктык. Туйгансы уйнарга, аралашырга, матур гаиләләр белән фотога төшергә. Безнең нәселебез элек Танып буеның башкорт ырулары булган, һәрберсенең исеме булган. Ә безнең нәселнең исеме Эткыл. Эткылдан туган балалар исәбеннән минем Зурәтием Шәмсетдин туган. Кар Зурәтиемдән туган минем Зөрәнки Флүрә. Флүрә Зөрәнкиемдән туган минем Әнкәй Гөлнара. Минем Әнкәемдән туган мин апа Алсу и абый Анур. Танып ырыуы башкортлары хәзерге Балтас, Аскын, Каридел һәм Тәтешле райондарында яшәйдер. Улар Кара Табын ырыуының бер тармагы булып торалар һәм ошо төбәккә Урал аръягыннан килгәннәр. Уларның телендә байтак кына борынгы һыдаттар һакланган. Мәсәлән, башкорт телендәге с өне урынында с өне кулланыла. Мәсәлән, Балтас. Шулай ук Танып ырыуы башкортларының телендә күп кенә борынгы һүзләр һакланган. Искәндәр агай күп белә. Ул да хезмәт юлын Тамырда башлаган. Ысын, шуга зирәк һәм акыллы. Хәерле сәгатьтә кызлар егеттә. Һезгә без баш калабыздан Өфөннән килеп еттек Тамыр телеканалыннан. Һезгә әлбиттә без буш кулыннан килмәдек, ә Нурбустан дип аталган беренче башкорт анимацион сериалын алып килдек. Әйткәндәй, дуслар, һез Тамыр телеканалы турында ишеткәнегез бармы? Нинди тапшыруларын беләһегез? Сәнгелдәк. Тапшулай сәнгелдәк. Өс Нуртин бирәйек. Афарин кызыбызга. Байтус, тапшулай, шундай тапшырыгызда безнең бар. Әкият китабы. Әйе, тыңлайбыз һине, егет. Тау хәбәрләр. Тамырды карайдар икән. Афарин, Балтастар. Айдар янһүрәт күрһәтеп, уендар үткәрә торган. Ә мин Танып ырыуының тарихын һөйләйм. Танып ырыу тарихы. Танып башкорт кабиләһе. Этник сыгышы менән Таныптар фин-угыр төркеменә карай. Гайнәләр уларны кан кардәше дип һанай. Бәлки шуга Гайнә ырыуының икенче исеме Аскы Таныптыр. Таныптар элек Кара Табын ырыуына караган. Уның бер өлеше булган. Ә Кара Табындар Майкы бәйдән килеп сыккан. Тиз Танып елгаһы буенда ултыргас, Танып ырыуы булып киткән. Танып ырыуы үзе берничә төркемгә, түбәгә бүленә. Кыр Танып, Һыу Танып, Казансы, Кайпан. Балтаста Кыр Таныптар, Тәтешлелә Кайпан Таныптар, ә Кариделдә Һыу Таныптар, Аскын ерендә Казансы һәм Һыу Таныптар яшәй. Таныптарның телдәре бик үзенчәлекле. Улар Төньяк-Көнбайыш диалектының Танып һәм Каридел һөйләшендә аралаша. Башкортса Һ һәм татарса Ч урынына С өнен кулланалар. Башкорттар рус дәүләтенә кушылгас, Танып ердәре Танып ылусын тәшкил иткән. 18-19 буаттарда Танып башкортларының ердәре Бөрө һәм Усы өязенә карай. Ә кантонлык мәлендә Танып халкы 1 һәм 5 башкорт кантонына карай. Азак улар 10 һәм 11 башкорт кантондары тип йөртелә башлай. Танып ырыуы башкортлары күбрәк Балтас районында яшәй. Тагыла улар Аскын, Борай, Каридел, Тәтешле һәм Мишкә райондарының кайһы бер авылдарында көн күрә. Иске Балтас авылы Кыр Таныптарның төп төбәге. Авылдың борынгы исеме Кыр Танып яки Танып булган тиләр. Уга Асаба Башкортстан Балтас нигез салган.
Танып ырыуынан бик күп билдәле кешеләр сыккан. Башкортстан Фәндәр академияһы президенты Әлфис Гаязов, опера йырчыһы Зөлфирә Фәрхетдинова, билдәле йырчы Хәния Фәрхи, триатлон буенча дөнья чемпионы Фәнил Мөхәммәтьянов, башкорт әдәбияты буенча беренче фән докторы профессор Әхнәф Харисов та танып ырыу башкорты булган. Әхнәф Харисовны мин беренче класста укыган вакытта 1 сентябрь бәйрәмендә күргәнемне хәтерлим. Харисовларның гаиләсенә килен булып төшкәч, 1988 елдан башлап аның шәҗәрәсе белән мин ныклап кызыксына башладым. Агачыбызның тамыры укымышлы кешеләрдән, муллалардан башланган. Хикмәт мулла, Газиз Шah мулла, Харам Шah мулла, Рәхмәтулла мулла, Хамат Садиq мулла, Хамат Харис мулла. Шулар арасында Ибрахим мулла белән Ситига Шәңгәрәй кызы гаиләсендә туган безнең Әхнәф абыебыз. Безнең гаиләбезнең горурлыгы. Танылган башкорт язучысы, тел һәм әдәбият белгече, СССР Язучылар союзы әгъзасы, филология фәннәре докторы, профессор Салават Юлаев исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Бик күп орденнар кавалеры ул Әхнәф абый. Мин Харисова Динза Илюс кызы. Данлыклы гаиләнең 10-нчы буыны вәкиле. Һәм мин дә үземнең укуым, тырышым белән шәҗәрәбезне тап төшерми дәвам итермен. Безнең нәселебез Нуракай бабайдан башланып китә. Инде менә 310 елдан артык авылыбызда тормыш кайный. Валинур минем карт зүрәтәем. Аның да 7 баласы булган һәм шуларның арасында минем зүрәтәем Кадим, зүр әнием Светлана белән 6 бала тудырып үстергәннәр. Аларның 5 кызы һәм 1 уллары булган. Ә без аларның 15 оныгы, 11-нче буында, 12-нче буын аларның 7 турыннары. Шулай ук достар, һез үзегезнең яктарыгыздан нинди билдәле шәхестәрне беләһегез? Зөлфирә Фәрхетдинова, опера йырчысы. Әйе, Зөлфирә Фәрхетдинова. Әйдә сыгып, үзеңнең нуртиеңне ал. Шундый тор. Әхнәф Харисов, Галим. Зуфар Гаянов, рәссам. Зуфар Гаянов, рәссам. Тап шулай, был да дөрес җавап. Балтастан билдәле кешеләр күп сыккан. Һәр береһе турасында китап язырлык, кино төшерерлек. Бүген мин шуларның береһе, Колой Балтасов турында һөйләячәкмен. Танып ырыу шәхесе. Колой Балтасов Кара табын һәм кыр танып ырыу старшинаһы. Башкорт тарханы. Бик күп йөрдәргә хуҗа була. Атаһы Балтас старшинанан күп йөрдәр кала. Тогры хезмәте өчен батшанан да бүләккә йөрдәр ала. Колой Балтасов батша хөкүмәтенең тогры старшинаһы, полковнигы. Пруссияга каршы барган 7 еллык хугышта катнаша. Калмыктарга каршы походта була. Әбей батша Екатерина II әмере буенча 3,000 башкорт гаскәре төзеп, Польша экспедицияһендә катнаша. Суворов менән бергә яу саба. Был хугышта күрһәткән батырлыктары өчен генерал Бибиков Колой Балтасовка көмеш хаплы кылыс бүләк итә. Крестьяндар хугышында батша хөкүмәте ягында була. Старшина Юлай Адналинды яклап, судта сыгыш яһай. Безнең Нурбустан беренче башкорт анимацион сериалының геройларының үзләренең мәкалдәре бар. Мәсәлән, был безнең геройыбызның исеме Янур. Ул безгә әйткән һүз һәм әйтеп бетермәне, нимә әйтергә теләгәнен. Нимә дип әйтергә теләгән икән Янур? Кем белә? Ошо егет безнең беренче кулын күтәрде. Әйдә, ябыңды кыскырып тор безгә әйт. Әйткән һүз аткан ук. Тап шулай, афарин, әйдә сыгып Нуртиныңды ал. Әйдә алкышлайык. Әйткән һүз аткан ук. Был безнең геройыбызның исеме Хомай. Ул безгә акылы бар ти. Акылы бар нимә эшләй ала икән? Кем белә? Физик яктан көчле кеше, мәсәлән, шул милли көрәш буенча бер кешене сер итеп әйтәм, йыга ала. Ә буны акылы бар, нисә кешене йыга ала икән? Әйе, егет. Акылы бар, берне йыгыр. Тап шулай, акылы бар, меңде йеңер яки йыгыр. Афарин сыгып Нуртиныңды ал. Алкышлайык егеткә. Танып буе балалары зирәк, акыллы, рухлы икән. Айдарның һәр һорауына яуап биреп, Нуртин йыйдылар. Ыру зирәге исеменә Тимур Әхмәтзуллин лайык булды. Зирәк егет тамсылар иҗат түңәрәгенә йөрөй. Киләсәктә актер булырга хыяллана. Актер буласы килә, чөнки бик данлыклы
Матур, кешегә матурлыкны күрсәтә торган эш ул. Мин бөтен рольләремдә яратам, озакы ролемдә бөтенен яратам. Әхнәф Харисов ролен. Миңа Яхурат ошады. Мин анда Курай турында, отлар турында белдем. Мине Янур ошады. Һәм бик шәп, батыр. Ғаилә тамыры, фотосессия, қалай матур ғаиләләр йылған, һәр берһенең тамыры Танып ырыуына барып тотыша. Өлкәннәр һөйләү буенча, безнең нәселгә нигез салган Исмәгыйль бабам 18-нче гасырдың уртаһында туган. Уның улы Мөхәммәдгали 1782 елда туа. Габдулла бабамның 2 улы була, Вәлиулла һәм Әхмәдулла. Улардан нәсел ебе минең Өлфәт угатаема барып җитә. Киләчәктә дә нәселебез шәҗәрәһен тирәннән өйрәнүзе бурысым дип ханыйм. Һәркем үзенең шәҗәрәсен белергә тиеш, үзенең нәселен белергә тиеш. Без танып урыннан нәселебез Вәли Әхмәт бабама барып тоташа. Улар электән Тутагас авылында яшәгән. Гаиләбездә без 3 бала, Илвина, Алина апамларым бар. Үземнең шәҗәрәм менән таныштырып үтәһе килә. Минем картулатайларым Шаймардан, Шайнур, Минәгаләм һәм Хафиз. Хафизнең улы минем олатаем Наил. Ул оста баянчы. Өләсәем дә сәнгать кешеһе. Аларның улы безнең атайыбыз Айдар. Ул оста биюсе. Мин һәм Эмиль Данил агайдарымдардан бергә һәм баянда уйнарга яратабыз. Мин үземнең шәҗәрәмне лаеклы дәвам итәсәкмен. Бу безнең карт сүрәниебезнең 120 яшьлек тарихы булган халыкчан ансамбле. Бу кием Зиядә Зүрәниебезгә тегелгән булган. Гаиләдәге булган мондый истәлекле әйберләр кадерләп сакланырга тиеш һәм балаларга, киләсе буыннарга истәлек булып калырга тиешле. Без шәҗәрәне күптән өйрәнә башладык инде. Ул олы кызым 4нче класста укыган чакта безнең авылда Наил абый дигән мулла бар иде. Менә аңардан барып язып алып, аның сүзләре буенча төзелгән шәҗәрә безнең. Мансур, Ташбулат, Бәхтияр, Фәрхәсуар, Әхмәдгали бабамдар малсылык, игенселек, картсылык менән көн күргән. Безнең зурәтәебез бик дини кеше булган. Ул көньяк төнбатыш урнашкан бердән-бер калган иске яхшы авыл мәчетен саклап калу нияте белән баш мөфтигә кадәр барып җиткән. Без үзебезнең шәҗәрәбез белән горурланабыз. Киләчәктә безнең балаларыбыз шушы шәҗәрәне дәвам итәрләр дип өметтә калабыз. Дуслар, әйдәгез уйнап алайык. Танып ыру хакында нимә исегездә калды? Хәзер тикшерәбез. Игътибар. Танып ыру ниндәй ырыудан бүленеп сыккан? Кара табын, кыпсак, катай. Дөрес җавап кара табын. Танып ырыуның билдәле шәхесе Каһым Түрә, Колой Балтасов, Мифтахетдин Акмулла. Дөрес җавап Колой Балтасов. Танып ырыу ниндәй диалектта һөйләшә? Көньяк диалекты, Төньяк көнбайыш диалекты, Көнсыгыш диалекты. Дөрес җавап Төньяк көнбайыш диалекты. Вәт молодистар, дөрес җавап биргән һәр дусымның янсыгына нур син һалам. Нык охшанны миңа. Я ярай, миңа кайтырга вакыт. Остым!